Әнгам Атнабаев. Biz малайлар идек. Zamanında biz малайлар идек. Йөгереп йөридек урамда. Дөнья ничек шулай кабул итеп, көлә идек кызык булганда, йыла идек кыен булганда, йөгереп йөридек урамда. Шул малайлар хәзер важныйландык. Эре сиптерәбез борчакны. Шүпләп кенә сөйләшәбез, кире төшеребрәк корсакны. Урамнарда йөгереп йөрү кайда, атлап йөрүдә астак сибә, эшкә барып кайту машинада, гүләйт салдырулар таксида. Малай чакның рәхәт ябайлыгы онытылган инде, белмәйбез. Йылар чаклар була, йыламайбыз, көлер чаклар була, көлмәйбез, шаярмайбыз. Имеш, олыларга уен көлке фәлән килешмәй. Килешмәй дип хәтта кайберәүләр яшьлек дусы белән күрешмәй. Ят шикелле хәзер малайларның урамнарда йөгереп йөргәне. Шулай безгә акыл керә микән, әллә чыга микән кергәне?